җибәрергә рөхсәт итегез. Диләрә Загирова башкаруында Яратам җыры яңгырый. Яратам мин аппак кышның, ак буранын, ак карын, ак дулкынын кага-кага, диңгез шаулаган чагын. Шул гүзәллеккә сокланып, уйланам, минем моңланам, ак хыяллар аша очып-очып, ак бәхеткә юлы ярам. Шул гүзәллеккә сокланып, уйланам, минем моңланам, ак хыяллар аша очып-очып, ак бәхеткә юлы ярам. Яратам шымыр чиянен, оппак чәчкә атуын, ак дулкынын кага-кага, диңгез шаулаган чагын. Шул гүзәллеккә сокланып, уйланам, минем моңланам, ак хыяллар аша очып-очып, ак бәхеткә юлы ярам. Шул гүзәллеккә сокланып, уйланам, минем моңланам, ак хыяллар аша очып-очып, ак бәхеткә юлы ярам. Güldür ак күгәрчен, инен ак түбәсендә. Кара кошлар, ак чарлаклар, яратам һәммәсендә. Шул гүзәллеккә сокланып, уйланам, минем моңланам, ак хыяллар аша очып-очып, ак бәхеткә юлы ярам. Шул гүзәллеккә сокланып, уйланам, минем моңланам, ак хыяллар аша очып-очып, ак бәхеткә юлы ярам. Шул гүзәллеккә сокланып, уйланам, минем моңланам, ак хыяллар аша очып-очып, ак бәхеткә юлы ярам. Республикасының Мамадыш районында Иске Камазан авылы бар. Авыл чокырда, кечкенә таучыклар арасында урнашкан. Тирә-ягын катнаш урманнар чолгап алган. Мингол Байгыз улы Галиев 1941 елның 27 августында дөньяга килгән. Мингол абый ябык кына гәүдәле була, яшьчерли. Шулай да гаиләсенә ярдәм итәргә тырыша. Мәктәптә укыганда ук йөкче булып эштә урнаша. Кичләрен атлар көтәргә йөри. Киек казлар шигырен сөйли Алина Касимова. Киек казлар үсә җылы якка, төркемнәрен белән гел бергә. Казлар китә, ә без якын дуслар, сагынышып килдек күрешергә. Казлар үсә һаваларда, сызылып кала зәңгәр юллары. Казлар кебек үтә, сызылып үтә, онытылмаслык яшьлек еллары. Язгы күкрәү тәүгә шешкән хисләр. Шул кешеләрне иске кем алмас. Саф хыяллар белән беркетелгән яшьлек дуслыгыбыз югалмас. Арунда татар халык биюе Тары җире.
училищесының вокал факультетының дәүләт педагогика, күп еллар педагогик, фәнни хезмәтләр алар 50-дән артык башкарган. Концерт һәм музыкаль агарту эшчәнлеге алып барган. Музыкаль конкурсларда жюри булган. Назмиева Зилә һәм Гараева Мәликә башкаруында Миләш агачы шигыре. Сүзен оныталмын миләш агачын, Оныталмын балам дигән сүзен, тан нурыда якты карашын, киләм әнкәй күңел тулган чакта, серләшергә синең миләшкә. Тормышта бик авыр булган чакта, чакырам мин сине кинәшкә. Тормышта бик авыр булган чакта, эзлеп карыйм синең миләшкә. Сингел әнкәй исән күңелемдә, бүген дә син рухи терәгем, бакчалардан көзен карый сыман, кызыл миләш булып йөрәген. Бакчалардан көзен карый сыман, миләш булып карый йөрәген. Торган йортын, мәктәбен бакчаң, бакчага илткән сукма кул ватан. Ватан ул дуслар, һавада кышлар, дуслар торган җир, кышлар сузган җир. Ул әби бабаң, ул анаң атаң, ватан ярату, тугрылык ватан. Нәрсә ул ватан? Ул тыныч алтаң, яңа көн белән башлана ватан, яхшы эш белән яклана ватан, йөрәк турында саклана ватан. Рушаны син йөргән гөл бакчасына керергә тырышам. Күзләренең коесы бер безгә килеп суала, шиләген тутырып ала да көлә-көлә югала. Су буенда кыяк үлән кыеп буласы иде, мәңге сагынмаслык иде, карап баласы иде, мәңге сагынмаслык иде, карап баласы иде. Ай йылдызым, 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 рушаны син йөргән гөл бакчасына керергә тырышам. Күзләренең коесы бер безгә килеп суала, шиләген тутырып ала да көлә-көлә югала. Республика, бөтен Россия, халыкара дәрәҗәдә лауреатлар һәм дипломатлар булды. Мактаулы исемнәр бирелде. Шакир һәм Кәрим Фәнис Яруллинның "Сез иң гүзәл кеше икәнсез" шигырен укыйлар. Килгән чакта башка авырлык, җитми калса көч я сабырлык, сиздермичә ярдәм иткәнсез, сез иң күркәм кеше икәнсез. Балаларның теле кыңгырау, гөл шыңгылдый, ява моң сорау, барысына да сез җавап биргәнсез. Сез иң гүзәл кеше икәнсез. Укып чыгып дөнья тануны, бәхетебезне эзләп табуны, зур ышаныч белән көткәнсез. Сез иң сабыр кеше икәнсез. Мактагансыз тиеш урында, яклагансыз тиеш урында. Безнең өчен сез тир түккәнсез. Сез иң гүзәл кеше икәнсез. Көен башкара. Иткән 800-дән артык әсәре билгеле. Мәскәү, Петербург, Уфа, Астрахан, Ижау, Пермь, Екатеринбург, Саранск, Ухта, Воркута, Омск, Оренбург һәм илебезнең Татарстаннан читәге бик күп төбәкләрендә беләләр. Шулай ук җырчыны Баку, Кишинев, Таллин кебек якын чит илләр башкалаларында ишетеп, үзе шәхсән күреп беләләр. Диләрә Загирова туган җиремә шигырен укып китә. Җырыма талпына, җырым кайнар чишмә булса, татлы суын үзем эчми, бирер идем хезмәт сөйгән халкыма. Һәрбер шатлык кояш нурлары булып,
Урли минем күңелем түренә. Йөрәк җырларымда шулай кояш кебек якты нурлар сипсен иде туып үскән җиремә. Унда татар халык биюе Сабантуй. Чехословакия, Төркия, Япония, Болгария, Румыния, Швеция илләрендә булган. Фондларда исә аның башкарудан 100дән артык татар җыры, мәнәҗәтләр саклана. Язилә һәм Марьям ак пароход шигырен укыйлар. Тукынах җырлап тирбелә, кин идел кышыгында, акыш кебек ак пароход үтеп киткән чыгында. Ак пароход алып китте, иркемне еракларга, алып китте моряк итте илчекләрен сыкларга. Ак пароходдан сорадым, кайчан кайтыр иркем дип. Идел буйларында тагын очрашырбыз микән дип, ак пароход җавап бирде, сөйә белгән искән дип. Аерылдыгыз вакытуча, кавышырсыз тиздән дип. Иделдә дә, диңгездә дә дулкыннар тыныч аксын. Ак пароходка утырып, иркән исән сау кайтсын. Кызыл ромашка шигыре. Уянды ромашкалар, елмаеп хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп акчуклары, таң сипте әсләренә, хуш ишле савчукларын. Шәшкәләр кайфланып, җәй генә селкенделәр, һәм кинәт шунда гаҗәп, бер яңа хәл күрделәр. Йөрәк түгел моныеп, утыра ромашка кызы. Типчиклары ак түгел, кан шикелле, кып-кызыл. Ромашкалар барды ак, аерылмый бер-береннән. Ничек балай бер үзе, ул кызылдан киенгән. Син сәнәкәй, ни үзгәрде, нишләгән? Нидән алсу шуклары, нидән кызыл төсләре? Төнлә минем яныма ятып батыр сугышчы атты дошманнарына. Ул бер үзе сугышты, 15 укчыга каршы чигенмәде, типтанда яраламды кул башы. Анын батыр алканы тамды минем чукларга, минем кызыл күлмәгем бик ышады чулпанга. Егет китте, мин калдым канын саклап чулында. Кенде ана саклап, балкы мин таң нурында. Эс калдырган Сара Садыкова, Бату Мулюков, Салих Сайдашев, Габдулла Рахимкулов, Тахир Якупов, Рахиля Мифтахова кебек фидакарь затларыбызга багышланган фәнни мәкаләләр Мингол Галиев авторлыгында басылып чыгуында әйтеп үтү урынлы булыр. Кануников Данил, мин гармун булыр идем шигырен укый. Кар яуганда шаулаган чакта иген. Тәрәзәңдә ут янганда яндарга. Мин гармун булыр идем. Назлы җир көйләр идем. Хисләремне мин телендә тик шуңа сөйләр идем. Dim dim ey duele dim dim jilenin olup gituwe Kungelle dusa dim dim işler bilen dim dim birge ömür ituwe
Dünyada en matur il, bu benim tuhan ilim. Dünyada en matur til, bu benim tuhan tilim. Babam deyip tuhan tilde, endişe min aytkim. Eniyim deyip enkeyme, min tuhan tilde eytim. Tuhan tilde seyleşip, min yaşım tuhan ilde. Tuhan tilde eytim. İn izgi hislerenmemin. Tuhan ilne anlatam. Şuna kurem. Tuhan tilne hürmetliyim min yaratam. İyi tuğan til, iyi matur til, etkemen tilir. Dünyada nerse bilir, si tuğan til orgılı. Dünyada nerse bilir, si tuğan til orgılı. İngelip kurtulum etken, etken bişikte güylegen. Anları dinler bu yökken, etken bişikte güylegen. Onları dinler bu yökken, etken bişikte güylegen. İyi tuğan til her vakitta, yerde bizilen siner. Güçlüğünden ağlaşılgan, şanlığın baygın benim. Güçlüğünden ağlaşılgan, şanlığın baygın benim. Bu abı rəhim idiniz. Onarışın senin sireninde sabay balam bulasım kile şıklatında ife gülenine tomşan bulup kunasam kile oy yayın yağmur kışın korlar bulup karalarına yavasam kile Yirken üzerine büyük yollar bulup Suvan yolun solasam kile Oy Jarlarımda seninkiler için Bir kurşağın bulasam kile Burçların jirinin sıylar için Şişmeği bulup dolasam kile Oy, oy. Hürmetli okuyucular, mimik şartmasını bilen sıraşığı. Çünkü sizge qarab turdim da, xalqimiz yaşıyorlar bilsa. O'zining tilini bilgan, bütün millatlarni hurmat etgan. Bütün xalq bizning xalqimiz bilasiz bit endi. Dunyoga sevilgan totar xalqimiz bizning. Kimlar bilan yashasalar, ular bilan do'st yashaylar, ham ularga xizmat etalar do'st yashagina tugul. Chunki bütün dunyo xalqina o'rnak bo'larlik bizning mumkinligimiz bor. Chunki bizning tilimizda, dinimizda, urf-odatlarimizda bütün millatlar uchun foydali bu dunyoda eng
хезмәт итүчән, батыр дигән халык исемен йөртәбез икән. Димәк, без шушы бөтен дөнья халкы арасында үзебезнең лаеклы урынны саклау өчен, үзебезнең сәнгатебезне дә үстерү бик әһәмиятле. Әле генә менә карап утырдым. Нинди матур, шундый ягымлы. Күрәсезме, сезнең бу биюләрегез, җырлауларыгыз ул бит яшәү. Яшәү. Сез менә мин киләчәктә, сез киләчәктә кем булсагыз да, кем сәнгатьне ярата, кем сәнгатькә игътибар белән һәм шунда катнаша икән, аны нинди һөнәрият булса да халык ярата башлый. Чөнки ягымлы аваз ул изге. Чөнки менә бүген дә шушы бергә очрашу безнең татар теле бөтен милләтләр дуслыгын саклау юлында иң кирәклеләрен дип һәм беренче рәхмәт сеңлем сезнең чакыруыгызга. Менә без безгә очрашу, шуңа күрә инде әйтәсем килгәнчә безнең 20-нче ел безнең бик җырларның берсе булды. Бик композитор Сәлих Сәйдәшевнең юбилей елы булды, шулай ук шуңа күрә аның җырлары белән дөньяга чыктым диясәң була. Чөнки бөтен халык җырлары, халык моңнары, композиторлар белән бергә булган вакытлардан минем күз алдымда. Чөнки менә аның Әдрән диңгез дигән җыры аны бөтен халык ярата. Чөнки бу җырны әзерләгән вакытта ул үзе теге нигә албан яшьләренә тулай торакларына барып, шушыларны тыңлап, шушы албан халкының көенә яраклаштырып язылган җыр бу. Әдрән диңгез Таҗир Иззәт сүзләренә чын мәхәббәт спектакленнән Әдрән диңгез. Zəngər dingiz, oy zəngər
шушы үзем җырлыйм, аның язган кешеләре, аларның рәсемнәре күз алдында тора. Инде менә төрле композиторларны алсак, минем анда инде җырны әйтмәләр. Қанқай оғылы. Қанқай оғылы бак. Микрофоннан алыштыр да, бирер микрофоннан. Сәбетірәң. Пугачев Астанес'та катнашкан күренекле Яңадан куялы. Туяк тавышын тыңлап үскен болады, Урал тауы соғышын тыңлап үскен болады, Ақ бұзақта бұрады, Қанқай ұлы бақтияр. Yıllar birge kilgende iki batır dost bulgan Kum kolun sindigenege Kum elleri kuşulgan Kum kaçuğa kuşulgan Vakka yolu bahtiyar Kum kaçuğa kuşulgan Vakka yolu bahtiyar. Туп-туп туяк тавышын Челтердетіп барадыр Мұрадына жетмейші Танмай тұрған болады Танмай тұрған болады Қанқай ұлы бақтияр Танмай тұрған болады Қанқай ұлы бақтияр. Жырлар түрлі, мен мында кім татарша аңламағыңыз бар ма? У нас Людмила Вячеславовна келмеді ме? Мына бұл менің шәкіртлерім арасында түрлі милләт вәкілдері бар. Татарлар ғана түгел, руслар, чувашлар, язылалар, даже афган да бар, өзбек та бар, әрмен жігіті де бар, түрліші бар. Һәм мен оларға айтам, татарша жырлайлар, һәм мен айтам, ең менің шундай мақсатым һәм осылай үйрек дегенде тілегім шундай, сіз өзіңіздің туған тіліңізде де жырларға тиісті. Қазір енді сөзге тағын өзіміздің қылар сонда, бұл бек нерек екен сонда, дәмескін кәйін, бұл аппаратура. Әлі тігі бірінші класс боласыға үйреніп кіна келе екен. Соңа көре, менде замылап бітірмей, менден өміріп бітірмей білген. Һәм сонда, қазір тоқтайым. Тоқтайым, балалар. Міне, қазір, құрайлы. Тоқта қазір етем бісен. Мені қазір. Әлі уақыт бар ма бізде? Бар. İdil valsi degенni құрайлы. Біздің Қозан турында, Татарстан турында ол. Қоям? Иә. Алыштырып аласың? Сенің ярыңда Иділ жаулай қара орман, балықта көп мәлерлар,
Ortalıkta jırlar tuğan. Din yarattım sine kozan, sine zengeridir. Her kanat kağa, dul kanalana künger. Din yarattım sine kozan, sine zengeridir. Okşarlıklar kanat kağa, dul kanalana künger. Bir yarında idi, gözü yaşlı yaran. Yüreğimde hep duruyor muhabbetin ana. Bin yarattım seni kozan, seni zengeridir. Okşarlıklar kanat kağa, dul kanalana künger. Koyun arım sine, mime derman bire. Mine bakıtlı hem köşeli, din bulgamba göre. Min yarattım seni kozan, seni zengeridir. Okşarlıklar kanat kağa, dul kanalana künger. Min yarattım seni kozan, seni zengeridir. Okşarlıklar kanat kağa, dul kanalana künger. Rahmat hemen hazırlayacak anlatma var. Это Алексей Дачев, наши беседки, казахские спектакли, настоящая любовь, не наркова, гараж. Büyük büyük dinar tağından oğa arvalar yazlı korsular
Людмила Вячеславовна, если вы раньше пришли, я там тоже немножко лучше было пел. Вот вы пришли, у меня голос появился. О, вот, сейчас как-то. Я говорю, вот, сейчас все, бетонеге елмайгас, улыбнулись, не открывайте рта, скажите, И-о, ну-ка все. И-о, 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 И-э, Ого. Хорошо сидим. Понятно при этом, я открыл это, сколько, около 60 лет я этим занимаюсь, я открыл. Месяц тому назад и мне профессор из Казанской консерватории Сагат Муланович, я уж болалар мен тоташайттым идеями, сіз русша көбірек оңлаған көре, я по-русски скажу. Они тоже очень много понимают, поэтому мне очень важно с вами посоветоваться. Они поймут. И вот он говорит, Мингул Вагидович знает, что говорит, итальянские вокалисты, педагоги обращать обратить внимание роль языками. Да, до этого дошли, да? Я уж 30 лет этим занимаюсь. Потому что интересно, вот когда туда-сюда ходит язык, при пении, когда гласный звук, всегда язык отходит назад, как сядь на место, как собачка, смотрите туда. И получается, какой нужен, такой звук слышится гласный. Поэтому я же говорю, вот как бы не было, вот, потому что и разных языков, ну, немного, конечно. Рідну мати моя, ти ночей не доспала, і водила мене у поля край села, і в дорогу далеко ти мене на зорі проваджала, і рушник вишивані на щастя дала. І в дорогу далеко ти мене на зорі проваджала, і рушник вишивані на щастя на долю дала. Давно ли песни ты мне пела, над колыбелью наклоняясь, но время птицы пролетело, и в детство нить оборвалась. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори, до звездной полноси до самой мне снова детство подари. Махаббаттың күдіргі Жоққызасын табыстырған жүрегі, жастық жалын асыларымын ақ ниет, бақыт сыйлап өтсөмеді гүлдері, тойыстында төттігінді, шашырбайлар шаткалеңдер, ән салайық би-билейік, шадықтасын шаттығында. Это по-казахски получилось. Вот смотрите, сейчас, пожалуйста, балалар, кемнің таушы жоқ, кемнің жырлағаны жоқ, балалар. И кто никогда не пел, у кого голоса нет, я прошу, подойди ко мне сюда. Кто никогда не пел? Все поющие. Все танцующие. Ну ладно. Дети. Вот, иди сюда. Как тебя зовут? Данил Данил Кель. Эйбет Келерин татарша. Біле. Кел мында. Тимеге сен де, телесен үштейсің. Күштен қолтыған. Кішесінде бір бардар. Таныс болып мен бола мені. Қырайлы, сен туған тілі білесің ме? Айда бай. И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туған тіл аркылы. Рахмет, мына мында. Харым, мен айтам, что я делаю? Вот что для всего нужен материал. Вот только вот платье красивое, вот сумки там все, вот стол, вот все. Чтобы это сделать, нужен материал. А для пения тоже материал нужен. Вот сейчас посмотрим. Кильманда. Хазер, смотри. Что я скажу, дразни меня. Не то, что вот хорошо делать. Я что делаю, ты понятно как, пародируй. Скажите. Ня-ня-ня. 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 Вот так. Не делай. Еще прижми. Ним-ним-ним прижми. Ним-ним-ним. Ня-ня-ня. Ня-ня-ня. Ай-ай-ай. Ой-ой-ой. Ай-ай-ай.
Ай. Эй! Скажи. Эй! Эй. Я. Вот этим голосом. Прыгай, и тухан тель. И прыгай сюда. И тухан тель, и матур тель, әнкәм телем. Dünyada tüp нәрсәдер, син туган тел аркылы. Ничего, синим белән правильно. Я что хочу сказать, если он согласен, если родитель согласен, я с ним буду заниматься. Потому что у него проблемы со слухом, вроде. А ничего, отлично. А так, все нормально, ты жерларға жатмысың, что ли, сен? Жерларың жоқ? Ну, бар, нендей жерларға? Много русских. Давай русский, давай. Иди. Ну давай, меня это не знаю. Подожди, детсадта болдың, блин? Болдың. Ну давай, ты же знаешь, в лесу родилась елочка. Все знают. В лесу родилась. Ну, иди, пожалуйста. В лесу родилась елочка, в лесу она рос. Давай, иди, килиндер. Что же, история же, понимаешь ты? Иди. Нехорошо. Вот как бы ты... Мне говорят, что ты, Миша, ну ладно, я буду петь. Ну да, как ты петь? Ну ладно, так что ли? Вот давай. В лесу родилась елочка. Малави, давай. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная зеленая Была. Мене, балалар, аңладыңызмы? Ана замечательный Тауша. Ничего. Былай кирленгенін қарамағыз, көңілінде жығылыс келәнің. Ол просто тегер, етіп кені тұра. Аңладың ма? Ярай, рахмат сеңа қарады. Нені қойдым? Мені мұнда. Фамилиям да бар, бұл мен еме. Тегеғы календарың, мұна болай. Рахматына. Қарайлы. Кім әлі? Данил кел әлі. Әлі. Это я мне салямай. Они могут не знать, но деда, бабушке, дедушке скажешь обо мне, они знают. Ну когда он кызлар кемнең җылаган юк? Кемнең? Синең ме? Кил. Ромашки. Тукта, кем менә кем җырлаган юк? Кил тиз бул. Кил монда, Ромашка. Кил, а то вакыт бетә. Синең исемең кем? Камила. Камила. Әйдә, син берәҗә беләсеңме? Ну, понятное дело, син бит инде беләсең, белеш родилась елочканы. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная была. Отлично. Пока ты, когда мы встречаемся, не стесняемся. Так что надо друг к другу привыкать еще сначала. Камиля, пора. Харсин, тоже на Данил кебек миңа кышкар. Ну скажи, ня-ня-ня. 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 Вот нам, когда она деп хрипала, значит, когда ёбанула меня. Ним, прижми. Ним. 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 Ним-ним-ним-ним. Ня. Смотри, для меня, когда очень важно вот это, смотрите, когда только дышим, звука нет, а воздух шлепает губой, вот так. Губы мягкие. Была. Не-не-не. Скажи, не-не-не. Ня-ня-ня. Не-не-не. Ня-ня-ня. Вот смотри, вот очень важно, вот это, слушай, когда вдохни, слушай, иногда не дыши, прижми, не дыши, а сам ня, скажи. Ня. Вот, ним. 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 Ним-ним-ним. Ня. Ня-ня. Ай. Ай. Ну-ка, давай доставай. Эй! Эй. Эй! Эй. Она дышит, поет, а мне надо, чтобы он кричал. Эй!
Ну-ка все вместе. Эй! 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 Эй, ты говоришь, эй! Эй! О! Ну-ка. Эй! Эй! Давай. Эй! Ой, ой! Ой, ой! Эй! Эй, эй! Вот, понятно. Потому что вот это, когда начинает разговаривать, это не полезно, вредно для связок. Да. Отлично, давай. Эй! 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 Я! Я! Ой! Ой-ой-ой! Лиля! Лиля, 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 ли! Ой! Ой-ой-ой! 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 Вот она начала привыкать ко мне. Уже подружились, а тут вот сейчас уже познакомились. Курмажай. В лесу родила, кричит. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Молодец, хуяк меня. Пожалуйста, мой портрет. Рахмет, у тебя был соужен бар, ну вот как раз надо быть вот это, Казарук, ты что сказать, вот когда делаешь, да, это плохо. Потому что при этом связки вредят. Потому что слизь идет. Когда я один раз заболел сильно, какой-то, у меня без голоса остался, я у врача был, он мне сказал, Мингуловый, молчите, если будете разговаривать, шепотом не разговаривайте. Понятно? Дети вот они кричат, эй! Это никак не вредно, как раз развивается. Вот маленькие детки вот поют, как свистят, как вот так звучать. Вот это как раз сохранить. У меня мечта, начиная с детского сада до 7 лет, всех восстановить голос, сделать, чтобы не могли уже испортить любой человек. Ну-ка, поларите. Ня-ня-ня. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. Ним. Ой-ой-ой. Хей! Юлия Вячеславовна, поняли, да, у вас все удивительные голосистые. Это очень полезно для здоровья пения, потому что 45 лет тому назад мне поставили диагноз двухсторонний деформированный хронической неизлечимой бронхит. Вот я и пою. И сказали, вот ты живешь для того, что поешь. Вот пою. Пока говорят уже скоро 80, я говорю, что дурак. И пою. А что будет у нас вы продолжаете совещание рода? Хорошо, пока вы здесь, я все-таки сумку, подождите. Ротакисе, потом когда без золота. Бор будет, как я сказал. Да, только бор. Minalarına oyun söylemeyeyim. Klasları bilen, bütün klasları bilen. Чтобы каждый класс, неде жеңу бейремкен 9 майда, чтобы алар bütün класты ойырмайын түгел. Мәктәп янында жырлап күтәләр ветераны қоршында акапелла рахаттан жырлыйлар. Так что булабыз. Очень приятно. Балалар менә хәзер мен үземнең шәкертләремне аннан соң менә бу монда бар бит менә бу. Антысынан итмәбез бер кенелар Ярый, менә шуны карасың хәзер. Менә бу кызыл янганда эшләйин дәме? Әйе, хәзер. Хәзер. Әйе, хәзер.